Менә ханым, без барыбыз да бик каты яратабыз. Нурия ханым. Нурия ханым. Рамазан ханым. Давай, давай, давай. Тетушке привет. Илдар абый, Мишәр такмаклары. Безнекеләр. Нәрсәләр, нәрсәләр яхшы да? Җыелыштык бер кучага, таң атмый таралмабыз. Таң атмый таралмабыз. Иртәгә шушы вакытны кайтарып алмабыз. Җырлагыз, дуслар, җырлагыз, авызыгызны йоммагыз. Авызыгызны йоммагыз. Әгәр төртүче, син тирәдән җырлама инде. Төртүче булса инде бераз. Син бер. Менә болар Нижга тамаклары. Кстати, только да Нижга, только безнең якларда гына шулай. Менә бар иде, үз якларда, Чуваш якларында җырлыйлар, там, Татарстанда алмагачлары бар, менә, скажем, наш. Нижга якларда менә безнекеләр. Һәм Дөнья пробовала эту песню петь, но картошку выделяли. Он еще картошку, да. Но все равно есть моменты, которые она не хватает. Да. Менә даже Илдар абый күп-күп туйларда, күп-күп кунакларда яшәләр менә Казан ниләрен. Да. Баянчылар. Баянчылар. Алда алмыйлар. Алда алмыйлар. На трех нотах мелодия фактически. Ну да нет, я к тому, что ну баянист он обычно же как же могла, что китәгән кеше баянист. Ә вот алып китәр мине. Нюансы есть. Потому что менә безнең бу туйларда инде менә бу җырлар беләме? Без булган бар инде мишәр туйларында. Без әйтәләр шундый ни понятие стакан җыялар. Ну кияү белән кызны инде поздравить итәләр. Менә аласында стакан инде патмосны китерәсең, например, сезгә. Там кардәшләренә, туганнарына. Ул инде анда акчасын куя, чыгарып теге Динар Сабиров әйтмешли, чыгарып сала дип мишәрлекләрне. Аннары җырлап бирә инде. Ну, пожелание белән. Менә җырлап бирә инде. Эту песню вообще мы на сцену вывели Розой Хусаиновой, Хыялда. В 85 году мы в Казани выступали. Там, естественно, композиторы, там все были на концерте у нас из московской группы приехала. И вот сейчас профессора на Казанской консерватории, это Йолдыз Исәнбәт, это дочка Няка Исәнбәт, драматург такой вот. И она вот после концерта сказала, вот это золотой фонд татарской народной песни. Выше этого нет. Еще менә безнең бит белән ничек инде һәрбер нигә мероприятиегә, например, заранее беләсең, иртәгә там юбилейга барасың да, и уже готовишь юбилейга, ниләр, такмаклар, там туйның туйларга. Әле менә Илдар абый элгәре вакытта инде менә без яшь вакытта инде армиягә алалар иде, да, армиягә алалар иде. И ул керәләр вечерлар. Ну, яшьләр җыела инде, авыл яшьләре җыелалар инде вечерга. И менә кызлар, и ирләр, егетләр, егетләр, да, егетләр түгел, егетләр. Ә менә парлар инде безгә бүлмәдә утыралар, парлар. Менә монда и тотыналар, менә кара-каршы җырлар, димәк, кара-каршы. Подкалывают друг друга. Это и придумано так. Да. Должны женщина, мужчина, мужчина друг друга подкалывая, подкалывая. Да, и- Кто победит в конце? Там есть основа. это- Да, берне менә кыз җырлый ягы, берне малай ягы җырлый. Ул И- безнең якларда да бар, но мелодия другая. Мелодия другая. Просто башка төрле И что интересно, меня уже достигает вот апогея уже, да, вот менә кызлар теге бастырып җырлар уже китә инде менә. Кто победит? Да, кто победит? Аннары менә теге бүлмәдә инде картлар шулай мин исемдә тора, зур возрастлар. Күрә торалар, кызып киттеләр инде. Дальше невозможно, кирәк что-то делать, придумывать. Аннары инде берсе җырлап әйтә, кемдер әгәр дә бер старшийрак малай булса инде әйтә, кара-каршы җырлау бетсен, җырлыйк матур җырларны дип җырлап бирә инде. Алай да туктамасалар, әле нинди булса теге авторитетрак кеше килә инде үзгә бүлмәдән, анда күршемедер. Так, егетләр, кызлар, туктатабыз булды. Потому что дальше уже Да, невозможно. Да, невозможно. Да. Кызык кына китә балалар. Согревается. На самом деле, вот, вот это интересно, вот свое, вот, авыл җирләрендә, конечно, авыл җирләрендә. Да, принцип. Создаю что для продолжения. Менә без утырабыз напротив вас. Вы с одной стороны жениха гости, а мы с невесты, например. Да, идея. И мы вам говорим, вот этот әти минем укытучы, әни минем көтүче, а вы должны продолжить. А если вы друг на друга посмотрели, не продолжили, это плохо, тогда мы сами продолжаем. А вот так вот, Да, да. вот такой, так, ой, менарием, там присядь, типа, Как считай, или Средняя Азия активно, А? на ходу же придумали. Средняя На Азия, ходу- да, у них тоже Нет, есть не на ходу. Они же у нас делятся на две части. Вот кто-то понятно. поет, например, «Әби мескен карт көнендә кабак урлап тотылган». И вот тут же должны через секунду ярый әле юмарт булма, акча биреп котылган. А если вы друг на друга посмотрели, не знаете, тогда мы сами допели. А, И уже ну, это вам, сложнее. вам нельзя была 1-0 была инде. Себас, Так. под какой пели? Вот, ну, как? Под Под, частушки? под частушки, под эти вот Под Алмагашар нет? ля ля минды, вот это Да, вот, что, да, да? да, да. Баламишка тебе. Баламишка, Да, да, да? да. Это Агрызский район. Менә бездә инде теге ниләр бар, туйларда менә әйтергә бер як җырлый, да, менә бер як анда, например, сезнең алтын алмагыз, безнең алтын алмагыбыз, безнең алтын алмагыбызны кызлар җырлый, например, хур итәргә алмагыз ди, да, ну тегеләр. Ну, невеста ягы җырлый. Инде болар да инде карашыннан җырлап җибәрә инде там үзләреннән. Менә уже все вместе, например, малай ягы, аңладыңмы шулай. А вот именно вот это интересно, кстати, кәрәк итәргә, на вооружение взять, тоже интересно вот Ну, для такое. этого компания да, Ну, и да, да, постоянно алып Если кто-то там, одна сторона выкоренивается, там, допустим, да, она там из себя строит, этот, әнә килә артыма, дигәннән понимаешь. Үзең үзең әллә кемгә куясың, понимаешь. Вот это Да, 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 совсем да, да. интересно. Ну да. И потом, а те отвечают, что раз Теге менә кызлар җырлар бик матурлар. Базардан сатып алдым 3 килограмм шалкан, син дә кызлар сойдың 3 каты барып шайтан дигән. Вот такие, диләр. Мин чыгарган идем, метрога кергән чакта салдым 3 тиен акча. Я чыкканда тишек тапмый, аптырап тордым. Үзем шулай На разные тематики. Яра безгә килдегез дигән кеше булмас, бик зур рәхмәт сезгә. Нина, этот, Ильдар, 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 а это у Розы вот это название кто придумал? Менә мин бик ошады миңа. У Розаның булды концерт, бер өч еллык, наверное, да? И концерт называется «Әпкил миңа язны». Я думаю, где я эти слова слышал? А это же слова из песни. И концерт был в апреле где-то, да, наверное? А это слова из песни «Әпкил миңа язны». И она концерт начала с этой песни. Да, «Әпкил миңа язны». А Вот мы, это вот. мы специально придумали, когда афиши мы делаем, собирается какая-то песня, содержание, которое включаем. Да, мы специально делаем. И Вот это направление удачно очень было. Честно так. Какой дам? Это Кызларыбыз, итләребез, бик рәхмәт. Рәхмәт. Сезгә, яныбызда утыручыларга бик рәхмәт. Барыгызга рәхмәт. Бик матур үтте. Говорит, что у вас и попробуй вот так собирать. Да, врача Да, не забудьте приходить потом на можно концерт. сделать вещи маленькие. Ждем 23-го. 12 улетаю, до 20 А здесь Ну и будет все, тогда приеду.